Кояшның тансык җылысы, алтын су төстәге яфраклар тын агучы елга. Табигать матурлыгы белән хозурлансак та, сулыклар җәй көнендәгечә үзенә тартып тормый. Су кыйнасы да сибәләгән беренче карасында табигатьтә ял итәсе дә килми. Елга күлләр өстен боз каплыйсы көннәргә дә озак калмады. В начало ледостава очень Боз ката башлаган вакыт бик куркынычлы, чөнки боз бик нәзек, уалучан. Аеруча балаларга, балык тотарга килүчеләргә, икенче ярга чыгарга теләүчеләргә куркыныч яный. Шуңа да бозның яхшылап катканын көтәргә кирәк. Иң яхшысы елга күлләр аша махсус каралган урыннардан гына чыгу. ходят через речку куда-то на другой берег. Шөкер, соңгы 3 елда безнең районда көзге кышкы чорда сулыкларда батып үлүче, боз астына китүчеләр теркәлмәгән. Шулай да әледән-әле кисәтеп торулар комачауламый дип белгечләр. Су температурасы -2 градус булганда, кеше 5 минут эчендә якты дөнья белән хушлаша ала. Ежегодно в осенне-зимний период Ел сайын көзге кышкы чорда Татарстан Республикасы су объектларында дистәләгән кеше, балалар һәлак була. Нурлат районында бу максаттан авыл җилекләре башлыкларына сулыкларда үз-үзеңне дөрес тоту буенча белешмәләр таратыла. Шундый ук белешмәләр кеше күп була торган урыннарга эленә. Халык укысын, белсен өчен. Көз һәм кышның матурлыгын, карын, бызын, салкынын яратучыларны беркем дә шөгыльләреннән мәхрүм итә алмый. Бары тик гади кагыйдәне генә истә калдырасы. Бер кеше өчен бызның куркынычсыз калынлыгы 7 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Сулыкларга машина белән төшәм дисәң, бызның 30 сантиметрлап катканын көтәсе. Бу бигрәк тә балыкчыларга кагыла.